Күңелегезнең иң түрендә булып та уйна алмыйча калган рольләрегез бармы? Ләкин драматурглар тарафыннан Симбикә турында, безнең Ханбикә турында пьеса язылмады дип әйтәсем килә. Зур күләмле. Артист бит инде ул никадәр генә талантлы булмасын, аңа шулай да инде режиссерның кулы кирәк. Шулай бит. Ничек инде мин Марсель Хакимовичка әйтәм иде, юк, менә мин булай телим дип. Яңа мизансценалар, яңа рольләр, ул үзеннән үзе ничектер сине тагын да үстереп җибәрә кебек Һәм тоела шул миңа. рәвешле инде театрга яңа тамашачылар да ала Тамашачыбыз башлыйдыр. хәзер безнең яшьләр күбрәк. Соңгы елларда иң тәэсирләндергән спектакль дип кайсын атар идегез? Мине урамда күрәләр дә. Сезнең бу спектакльгезне мин инде менә 4 тапкыр карыйм. Әле дә карыйсым килә дип әйтәләр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Оның исеме татар театры тарихының сәхнә биеклегендә. Ул театр сәнгате үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Дания Нуруллина. Хәерле көн, исәнмесез, Дания апа? Хош килдегез. Рәхмәт. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Дания ханым, сез чыннан да халкыбызның яраткан актрисасы. Һәм сезне Камал театрының якты нурлы кояшы дип атар идем. Сезгә карап чын мәгънәсендә сокланабыз. Рәхмәт, инде бик үстердегез мине. Чыннан да шулай. Дания ханым, менә театр сезнең өчен нәрсә ул? Әңгәмәбезне шушы сораудан башлап җибәрик әле. Театр минем төп йортым әйтергә дә була. Чөнки өйгә кайтасың, көндәлек эш белән генә йоклыйсың, торасың, ә минем бөтен хезмәтем, бөтен вакытым, бөтен уйларым, бөтен менә шатлыгым, бөтен уңышсызлар да була, кайгылар да була, бөтенесе минем шушы театрда. Әлдә ярый театрым бар минем. Дания ханым, менә сезнең бу ролемә мин бөтен күңелемне салдым. Ул чыннан да мин теләгәнчә искиткеч килеп чыкты һәм бу иң югары нокта дип үз-үзегездән канәгать калганыгыз бармы? Андый рольләрем булды һәм бар. Гомумән мин режиссер тарафыннан ни дигән роль бирсәләр дә, аны тырышып, җиренә җиткереп эшләргә бөтен көчемне куям. Чөнки режиссер күргән икән минем шушы рольдә. Димәк, мин аны тырышып тамашачыма күрсәтергә тиешмен, яшәргә тиешмен сәхнәдә. Билгеле, шулар арасыннан була инде ул, менә теге яратам, яратмый торган рольләр юк ул, бөтенесен дә яратасың. Чөнки ул синең хезмәтең. Ә менә күңелемә Кереп утырган Туфан Миннуллинның Әниләр бәбиләр спектаклендә Гөлфинә роле, Дивана спектаклендә Ана роле. Менә Ракаил Зайдулла пьесасында мин Мөхлисә Буви ролен уйнадым. Бик көчле Мин спектакльләрдән аны берсе уйнадым шулай бит. түгел, яшәргә тырыштым. Чөнки ул безнең булган, милләтебезнең горурлыгы булган шәхсебез. Ул да шулай тормышында бик зур кайгылар, хәсрәтләр күргән. Хәзер инде аны хәзер чагыштырып утырмыйм үземнең шәхси тормышым белән. Тагын менә
Буляковның башкорт драматургы «Сөясеңме, сөймисеңме» спектаклендә әби карчык роле. Аны да менә бөтен күңелемне салып, шулай бөтен аның хәсрәтләрен, бөтен кичерешләрен тамашачыга яшәп күрсәтәсем килә инде. Әле дә менә уйныйбыз Равил Шарафиев белән икебез безнең яшьлекне уйныйлар. Шулай ук талантлы артистлар Ләйсән Рәхимова һәм Раил Шәмсуаров. Икесе дә талантлы яшьләр. Менә ул карчыкны да бик яратып уйныйм инде. Хәзер менә быел 9-нчы сезон китә. Субханалла. Халык бик яратып, 4 тапкыр караган кешеләр бар икән. Мине урамда күрәләр дә. Сезнең бу спектакльгезне мин инде менә 4 тапкыр карыйм. Әле дә карыйсым килә дип әйтәләр. Билгеле, бу тамашачыдан шундый сүзләр ишетү актриса өчен бик зур шатлык, бәхет дип уйлыйм. Чөнки синең хезмәтең, синең яшәгән сәхнәдә яшәгән кичерешләрең кешенең күңеленә барып җиткән икән дип уйлыйм. Менә шулай да Дания апа, күңелегезнең иң түрендә булып та уйный алмыйча калган рольләрегез бармы? Булай менә мин үзем иҗатым буенча бик бәхетле дип уйлыйм үземне. Чөнки менә 1966 елны килдем мин театрга. Шуннан башлап минем ул вакытта баш режиссеры Марсель Хакимович иде, Сәлимҗанов. Миңа бер сезонны да буш калдырмады ул. Эпизод булса да бирә иде. Роль артыннан рольләр менә уйнап кына тордым. Ничектер минем язмышым бик уңышлы гына барган кебек тоелды миңа. Чөнки бер дә буш калмады минем. Менә хәзерге вакытта да шулай, Аллага шөкер, Фәрит Рифкатовичка рәхмәтлемен һәм башка режиссерларга да рәхмәтлемен. Мине эшсез тотмыйлар. Менә сез әйткән сорауга әйтәсем килә бер нәрсә. Мин бик күп еллар элегрәк инде яшьрәк вакытларым, яшьрәк дип инде шул 50-гә җитә идем инде, яшь вакытым түгел. Мине Симбикә журналына тышлыкка төшерделәр, Симбикә булып. Шуннан китте Симбикә, мине бөтен шундый чыгышларга, бәйрәмнәргә мине чакыра башладылар. Бик күп еллар мин Симбикә булып йөрдем инде. Менә шул хәттәлек шул вакытларда күргән кешеләр дә, ой, Симбикә, сезне шундый Сезгә килешкәндер. Менә ләкин драматурглар тарафыннан Симбикә турында, безнең Ханбикә турында пьеса язылмады дип әйтәсем килә, зур күләмле. Кәрим Тинчуринда куелды бугай, ул Мәдинә Маликованың пьесасы. Менә безнең театрда куелмады ул, булмады андый пьеса. Зур масштаблы иттереп аны язучы булмады. Менә шул гына калды минем. Әзрәк тырнап торадыр, әйме? Тырнап та тормый, ләкин барыбер Симбикә булып тамашачылар алдында йөрдем инде. Анарга да бик канәгатьмен. Алла буйырса, алда сезне тагын да зуррак, матуррак рольләр көтә торгандыр әле, шулай бит? Амин, шулай булса, мин булганына бик канәгать. Әлдә минем 5 спектаклем бар. Менә Григорий Кияүләре Туфан Миннуллинның 26 ел уйныйбыз инде. Әлдә гөрләп бара, халык йөри бик күп. Миңа калса канәгать булырга кирәк булганына шөкер. Менә Дания ханым, артист бит инде ул, никадәр генә талантлы булмасын, аңа шулай да инде режиссерның кулы кирәк, шулай бит. Менә шулай да иҗат дәверендә режиссер белән фикерләрегез тәңгәл килмәгән очраклар булганы бармы? Юк. Менә мин бит инде Марсель Хакимовичта эшли башладым. Ничек инде мин Марсель Хакимовичка әйтем иде, юк, менә мин булай телим дип.
ул әзерләнеп килгән режиссер. Ул белә, ничек куярга, ничек әйтергә, кая утырырга, кая басырга. Ул барсында әйтеп кенә бара. Ул рольне бит инде күрә, артисткага белеп биргән, сиңа шаңган инде ул рольне, ул образны хәзер синең тарафтан тырышып эшләргә генә кала. Димәк, инде тулаем режиссерга ышанасыз, шулай бит? Билгеле, шулай. Менә мин хәтерлим, Шәүкәт абый Илгизәр Плюсфераны эшләгәндә микән инде Туфан Миннуллинның. Мин шунда ананы уйнадым. Шуннан Марсель Хакимович залдан кычкыра: "Әйдә инде Шәүкәт, әйдә, давай, эшлә инде, эшлә. Соң син бит режиссер, әйт инде, нишләргә соң миңа?" ди. Шәүкәт абый, хәтле Шәүкәт абый, күрәсезме? Безгә ни кала, без инде тыңлаучылар, укучылар кебек, Шәүкәт абый да шулай эсри. Менә нинди генә артист булсын, аңа билгеле режиссер кулы кирәк. Режиссерның әйткән фикере, сүзе ул дөрес. Аңлашылды. Менә һәр вакыт бит инде татар театры үсештә, эзләнүдә дип әйтеп була. Менә хәзерге вакытта бит инде экспериментлар да бик популяр дип әйтергә кирәк. Менә сез аларны хуплыйсызмы, әллә инде ничектер куркыбрак, читтәнрәк күзәтәсезме? Ничек дип әйтим, Гөлүсә, ул экспериментлар замана икенче бит инде. Мин эшләгән еллар ул инде бик тә халыкчан спектакльләр булган, халыкчан куелган. Аннары безнең бит ул вакытта олы артистлар күп иде. Аларга нинди эксперимент эшләргә мөмкин. Алар менә пьеса ничек язылган, режиссерлар шулай куйганнар. Прозат Исәнбәт, Марсель Хакимович, алар инде шул артистларга карап спектакльләрне куйганнар. Хәзер театрда яшьләргә бит инде хәзерге заман белән барырга кирәк, барыбер режиссерыбызда безнең заман кешесе Фәрит Рифкатович, ул да талантлы режиссер. Аның күзлеге икенче төрле, хәзер элекеге без уйнаган елларны кебек түгел. Карашы да хәзер чит илләр белән бит инде аралашу бара. Театрлар күп, безнең театрлар гастрольләргә дә йөри, Фестивальләр үткәрәләр. Билгеле, андый хәзерге заман яңалыкларны кертергә кирәк дип уйлыйм мин. Гел бер урында гына тапталып торып булмый бит. Ул ничектер үстереп тә җибәрә яңалык, нидер яңа фикерләр, яңа мизансценалар, яңа рольләр. Ул үзеннән үзе ничектер сине тагын да үстереп җибәрә кебек тоела. Һәм шул рәвешле инде театрга яңа тамашачылар да ала башлыйлар. Хәзер безнең яшьләр күбрәк, бик шат без яшьләр йөрүенә. Заллар тулып килә яшьләр. Ул бит үзе зур бәхет безнең тамашачыбыз. Менә шуңа күрә кирәк андый экспериментлар. Менә тамашачылар хакында сөйләшеп киткәнбез икән инде, бу фикерне дәвам итеп, тамашачы бит инде ул артистларга залдан торып үз бәясен бирә. Һәм миңа калса, шул вакытта инде артистлар да сәхнәдән торып тамашачыларны күзли торганнардыр. Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көн тамашачылары алар нинди? Менә вакыт үтү белән аларның карашлары, шул ук вакытта кызыксынулары дип әйтик, зәвыклары үзгәрәме? Ул зәвык дигәннән ул спектакльгә карап тор инде. Менә мәсәлән, сөясеңме, сөймисеңме? Ул бит инде карчык белән бабайның язмышы. Әйе. Анда нинди зәвык алырга мөмкин. Ләкин аларның язмышы яшь кешегә дә, олы кешегә дә, уртача яшьтәге кешеләргә дә йөрәгенә барып җитә. Монда зәвык турында уйламыйсың. Монда спектакльдәге барган сюжетны, язмышны карап утыралар. Менә без 4 кеше уйныйбыз анда. 4 спектакльне уйнап бетергәннән соң баш ергә чыгабыз. Анда халык кул чаба, күз яшьләрен сөртә. Яше дә, ылысы да, хәтта мин сораганым бар билетершылардан, ирләр дә җылап чыга ди. Менә монда нәрсә ул? Зәвык турында уйламыйсың. Кеше шушы сәхнәдә барган язмыш турында уйлап утыра, һәм үзе турында да уйлый. Мин дөрес яшим икән, мин шулай әйтмим икән ни җылы сүзләр үземнең
бергә яшәгән тормыш иптәшме, аны да уйлыйдыр. Әбиләрен уйлыйлардыр, әниләрен искә төшерәләрдер. Ни өчен яше дә, карты да җылап чыгалар. Миңа калса, монда зәвык турында уйларга кирәкми. Спектакльнең монда тәрбия бирә кешегә. Мин шулай уйлыйм. Һәрбер кеше, менә спектакль тәрбия бирә ул. Мин әйтмим комедиялар. Комедиядә рәхәтләнеп кешеләр ял итеп утыра. Ә менә шундый язмышларны, кичерешләрне халык билгеле үзенә дә кичерә, менә үзе дә кичерә ул шул ниләрне, кичерешләрне. Аңлашылды фикрегез. Менә быел инде Камал театры үзенең 117нче сезонын ачып та җибәрде. Һәм әйтергә кирәк, быел инде гадәттәгедән иртәрәк башланып китте сезон. Менә яңа сезонга нинди өметләр баглыйсыз? Нәрсәләр көтәсез? Театрыбыз гөрләп яшәсен, тамашачылар шулай тулы залларны тутырып килсеннәр. Яшьләргә рольләр булып торсын, берсе дә тик тормасыннар. Миңа калса, театр яшәргә тиеш, һәм спектакльләр берсеннән берсе репертуарны байытып торсыннар. Әлегә бик әйбәт бара, Аллага шөкер. Менә безнең яңа спектакль «Мөхәҗирләр» бик зур, масштаблы спектакль куйды Фәрит Рифкатович. Уңышлы булсын, дәвамлы булсын. Шуннан менә әле репетициялар бара хәзер театрда. Безнең Әмирхан Еникинең Рәшә повестеннән инсценировка ясалды. Анда менә бик талантлы режиссерыбыз Айдар Жаббаров куя. Шуңа күрә режиссерларыбыз да бар, артистларыбыз да күп, яшьләр дә күп, талантлы яшьләр килде хәзер, берсеннән берсе матурлар, шундый янып торалар. Миңа калса, театрыбыз әле озак еллар яшәр, Алла бирсә. Менә премьерлар хакында сөйләшеп беттек, ә хәзер инде әйдәгез «Мөхәҗирләр» булганчык еллар спектакле хакында сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Әйдәгез. Камал театрында күптән түгел генә яңа сезон ачылып китте. Хәл әхвәлләрен белешеп төшерү төркемебез белән без дә кунакта булып кайттык. Ирдәүкә «Мөхәҗирләр» прогонына туры килдек. Минем персонажымның исеме Саҗидә. Ул минемчә татар әдәбиятына хас булмаган татар хатын-кызы герое. Чөнки ул бик кыю, каршылыклардан курыкмыйча гел алга бара, хәтта иратларында үзе белән этәрә. Һәм миңа калса, минем персонажның мөһим темасы ул бәхет. Безнең спектакльнең дә мөһим бер өлешне алып торган тема бу. Бәхет нәрсә ул, кайдан аны табарга, ничек аңа ирешергә, монда булмаса башка илдә табып буламаны, менә шундый сорауларга җавап эзли минем персонаж. Сәхнә артында Илдус абый Габдрахмановны да очраттык. Ул спектакльгә килүче яшьләр Мәхмүд Галәү романнарын укып килсеннәр иде ди. Минем аша бу спектакль бар инде. Мин сөйлим шушы вакыйгалар турында. Үземнең хатына Ирдәүкә турында барсында. Шул мин сөйләгән барышында бу спектакль уйнала. Бар яшь Сафа, ул Фәннур Мөхәммәтҗанов, безнең яшь артист. Ул уни мин сөйлим. Ул уни алмаганны мин сөйләп битерәм дип без шулай көләбез инде бер-беребездән. Бу минем өчен авыр роль дип санарга була, чөнки мин бер нәрсә эшләмим, мин сөйлим генә. Сәхнәдә действие барга тиеш бит инде. Уйнаган вакытта син менә партнер белән диалогка керәсең бит инде. Ә монда мин диалогка кермим беркем белән дә, үзем белән генә диалогта җырыйм. Шуңа күрә бу авыр, аны халыкның игътибарын алу бик авыр монда. Без дә театрга яңа сезонда уңышлар, зал тулы тамашачылар теләп калабыз. Кызларны сайлап алып, әсмәне каралар. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Maşallah. Шуннан да бик кызыклы гына премьера көтелә икән. Тамашачылар рәхим итсеннәр. Менә Дания ханым, сез гадәттә башка театрларның эшчәнлекләрен күзәтеп барасызмы? Барам.
Кореев театрына да баргалыйм. Әле менә күптән түгел генә Карим Тинчуринде Хан кызы Турандыкны карадым. Аны инде Камал театрда сәхнәләштергән иде шулай бит. Әйе, бик күптән инде мин хәтта үзем оныттым инде аның спектакльдә. Аз баргандыр ул, шуңа күрә онытылгандыр. Монда миңа ошады бу спектакль, куелышы да яшь кенә актер, режиссер, Венгриядә яшәгән икән ул. Бик менә үзенчәлекле куелган. Залда менә тамашачы белән бергә уйныйлар алар. Артистлар шул кадәр хәтта балконга да менделәр. Шулай. Әйе, менә бөтен залны, сәхнәне тутырып. Димәк инде монда тамашачылар да, Әйе, артистлар катнаша, кебектер. әйе, менә шулай иттереп, бик ошады миңа, ошады костюмнары да, уйнаулары да, фикерне дә җиткерделәр. Ул бит инде спектакль Мәскәү театрларында да, Вахтангов театрында уйналды. Күп еллар инде. Менә соңгы елларда иң тәэсирләндергән спектакль дип кайсын атар идегез? Безнең театрда. Әйегез Камал театры эчендә алыйк. Миңа калса инде һәрберсе үзенчәлекле инде, аны ничек дип әйтим инде. Һәрберсе үзебезнеке, шулай бит. Үзебезнеке, чөнки иләге булган һәрбер нәрсәне яманлап булмый бит инде. Шунда яшисең, шунда тормышың бара. Төрлесе була инде, кайбысы яхшы да була инде, бик барып та җитмәгән кебек була, ләкин барсы да Югары дәрәҗәдә куела, шулай бит. Әйе. Менә Дания ханым, ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашты. Сезгә алга таба да бар тик уңышлар телибез. Амин. Халкыбызны сөендереп, озак еллар буе сәхнәбезне балкытып торган насыйп булсын. Алла бирсә, рәхмәт чакырыгыз өчен. Киләчәктә дә тапшыруыбызга көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.